Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бүген без сезнең игътибарга күренекле язучыбыз Әмирхан Еникинең Йөрәк сере әсәре буенча эшләнгән радиопостановка тәкъдим итәбез. Рольләрне башкаралар: Зөһрә, Галимә Ибраһимова, Бәхет Гәрәй, Шәүкәт Биктимер, Нәҗип, Дамир Хәйруллин. Эпизодларда Гөлчәһрә Байкина һәм Зариф Закиров. Бу минем башымнан үткән мәхәббәт тарихы. 1939 елны мин урта мәктәпне тәмамлап, көзен институтка укырга кердем. Кырыгынчы елның язында Нәҗип Аитов Мәскәүдән Бауман институтын бетереп кайтты. Мин аны бала чагымнан ук белә идем. Аның әти-әниләре безгә күптән таныш, якын йөрешкән кешеләр иде. Ул чакларда әле Нәҗип белән минем арада дуслык дип әйтерлек берни дә юк иде. Ул үсмер малай, ә мин җиде-сигез яшьлек кенә кызчык идем. Минем өчен зур абый иде ул, дәшәргә, сөйләшергә курка идем мин аңардан. Ә ул миңа бөтенләй игътибар итми иде шикелле, чөнки сүз катып, минем белән берәр тапкыр сөйләшкәнен һич хәтерләмим. Ара-тирә әтиләр аның хакында, Нәҗип бик акыллы бала, үзен бик әдәпле тота, яхшы укый да икән, ерак китәр, зур кеше булыр дип сөйлиләр иде. Ул Мәскәүдән кайту белән Чиләбенең зур бер заводында эшли дә башлады. Бу инде утырып җиткән чын егет иде. Ул торыш дисеңме, ул кыланыш дисеңме, бер дә бәясен төшерерлек түгел. Үзе шундый җитди, горур, янына барырга куркырсың. Мин дә туташ булып җиткән идем инде һәм аңа ихтыярсыздан кызыксынып карый идем. Нәҗип абый миңа берәүгә дә ошамаган көчле һәм серле кеше булып күренә иде. Менә шунлыктан, ахрысы, мин аңа кызыксынып кына түгел, курка-курка гына сокланып та карый башладым. Ул буйга-сынга, төскә-биткә дә шактый чибәр егет иде. Аның соры күзләреннән ниндидер бер салкын җитдилек сирпелеп тора. Әйтерсең ул күзләр кешегә бары тик үзенә буйсынырга кушып кына карыйлар. Ул кайтып берничә ай вакыт үткәч тә, мин үз тирәмдә сәер генә хәлләр күрә башладым. Иң элек Нәҗипнең әнисе Гайшә апа безгә гадәттәгедән ешрак керә башлады. Болай да тасма телле хатын хәзер гел мине юмалап кына, гел Зөһрә чибәрем дә, Зөһрә иркәм дип кенә тора. Әни дә минем өс-башымны күбрәк кайгырта башлады. Үзем сорамастан я яңа күлмәк ала, я костюмлык ала. Әти исә минем алда һаман Нәҗипне мактый. Мин эшнең кая таба барганын сизми калмадым, әлбәттә. Мин чын-чыннан борчыла башладым. Йөрәгем минем тынычлыгын җуйды. Әллә ничек менә язмышымда зур үзгәреш булырга торган кебек. Ләкин күңелемне авыр бер шик борчый башлады. Бу картлар теләге генә түгелме? Алар гына моны кузгатып йөрмиләрме? Әтием артист, әнием укытучы булган кеше. Ничек инде алар кызларының чын уен, чын теләген белмичә торып, аны кемгәдер бирергә җыенсыннар ди? Үзләре бит алар гомер буе искелектән көлеп, шуны хурлап килгән кешеләр. Бу хәлләр башлангач, мин Нәҗиптән гел нидер көтә торган булдым. Йөрәгендә ни аның? Уенда ни? Тизрәк беләсем, тизрәк төрле шикләрдән котыласым килә. Аңа карата миндә чын мәхәббәт бармы, юкмы? Ул кадәресен белмим. Әгәр ул миңа мин сезне сөям, сезгә өйләнергә телим дисә, минем җавабым ничек булачак? Ансын да белмим. Көннәрдән бер көнне мин кичкырын гына институттан кайтып, ялгызым гына ашарга утырдым. Бераздан каршыма әнием килеп утырды. Кызым, сүземне игътибар белән генә тыңла әле. Без менә синең киләчәк бәхтең турында кайгыртабыз. Сиңа бик һәйбәт пар табылып тора. Кем турында әйтүемне шәт үзең дә аңлыйсыңдыр. Юк, әни, белмим. Сүз Нәҗип турында бара, кызым. Егет, үзең беләсең, бик әйбәт, бик акыллы, яхшы семьяда яхшы тәрбия күреп үскән. Белеме бар, һөнәре бар, киләчәге бик өметле, бик матур булыр кебек. Әнә хәзердән үк ничек күтәрелеп бара. Андый кеше сирәк очрый ул, кызым. Без э, менә әтиең белән синең өчен аны бик лаеклы егет дип табабыз. Әлбәттә, тормышка чыгу, бүтән берәү белән тормышыңны бәйләү йөрәк эше ул. Ә йөрәккә кушып булмый, ул үзе аны теләргә тиеш. Без моны аңлыйбыз. Сине һич тә ихтыярсызларга теләмибез. Әмма шулай да, балакаем, синең сүзеңне ишетәсебез килә. Безгә калса, син аны, Нәҗипне дим, ярата алыр идең. Дөрес түгелме? Әни, мин укыйм бит әле. Беләбез, сине укуыннан һич тә аерырга теләмибез. Син институтны бетерергә тиешсең. Без аларның үзләренә дә шулай дидек. Кемнәр алар? Кемнәр булсын? Нәҗипнең әти-әниләре. Аңламыйм мин бу эшне. Нәҗипнең үзеннән бер сүз ишеткәнем юк, ә сез мине аңа бирергә җыенасыз. Әти-әниләренә нидер вәгъдә итәсез. Бу ничек була инде бу? Бәлкем, Нәҗип тә минем шикелле берни дә белми торгандыр. Бәлкем, аның миндә уе да юктыр. Аңламыйм. Көлкегә калдырмакчы буласызмы, әни? Кызым, кызым, сабыр ит, тынычлан. Безнең беркемгә дә бернинди дә вәгъдә биргәнебез юк. Синнән узып, синең теләгеңне белмичә торып, андый эшне эшләргә безнең башыбызга тай типмәгән ләбаса. Ә Нәҗипкә килгәндә инде, ул үзе әти-әниләренә бу хакта күптән әйтеп куйган. Әгәр Зөһрә дигән мине яратса иде, миңа чыгарга риза булса иде, мин бик шатланып аңа өйләнер идем, дигән. Менә шуннан соң инде аның әти-әниләре безгә дә сүз ачтылар. Әни, ни өчен Нәҗип үзе минем белән сөйләшми? Нигә әнисе аша йөртә? Яучы җибәреп, сездән генә сорамакчы буламыни? Мин бит, әни, бик тә йозакта утыручы кыз түгел. Зөһрә, балакаем, кызым, син юкка борчыласың. Эш син уйлаганча түгел. Яучы да килмәс, сине көчләүче дә булмас. Ә Нәҗипкә килгәндә, ул бит акыллы, тәрбияле бала. Шуңа күрә иң элек әти-әниләренә әйткән дә. Бер дә гаеп түгел бу, кызым, бер дә гаеп түгел. Ә син йөрәгең ничек кушса, шулай эшләрсең. Әмма акылың белән дә үлчәп кара. Әй, кызым, безнең бар теләгебез сине бәхетле итеп күрү. Син безгә ышан, күз нурым син. Әни белән сөйләшүдән соң беренче якшәмбедә үк кич кырынрак Нәҗип безгә кисәк кенә килде дә керде. Мин үз бүлмәмдә идем. Кызым, Нәҗип килде. Шулаймыни? Мин, Зөһрә, сезне кинога чакырырга дип кенә кергән идем. Әгәр мөмкин булса. Кызым, вакытың бармы синең? Бар. Бар кил алайса, кызым. Урамга чыккач, беркадәр сөйләшми бардык. Кышкы кич йомшак, тын. Якты төшкән җирләрдә салкын кар тыныч кына җемелди. Без шәһәр уртасына таба киттек. Кая барабыз? Белмим. Һәрхәлдә кинога түгелдер инде дип уйлыйм. Ә ул шулай да мине шәһәрнең иң яхшы киносына алып барды. Һәм көндәгечә бу кинода билетлар бөтен сеансларга да сатылып беткән иде инде. Шуннан без үзәктән читтәрәк аулак урамнарга кереп киттек. Башта сүз бер дә көйләнә алмады. Мин бит аның нәрсә турында сүз ачарга теләгәнен белеп торам. Шуңа күрә үзем бер сүз әйтергә дә кыймыйча, бары көтәм. Нәҗип акрынлап үзенең эше хакында сөйли башлады. Безнең завод бик әйбәт, эшем дә бик интересный. Аннан соң перспектива бик яхшы. Үзем дә көн-төн эшлим, һич буш вакытым калмый. Ләкин мин моны зарланып әйтмим. Эшемне бик яратам. Шулай эше турында шактый мавыгып, ләкин ашыкмыйча гына сөйләгәннән соң, ул ничектер бер җайдан шома гына үзенең шәхси тормышына күчте. Так вот, Зөһрә, син, конечно, ишеткәнсеңдер бу турыда. Хәзер менә үзеңә әйтәм. Мин өйләнергә решил. Еще конкретнее, мин, дорогая, сиңа өйләнергә решил. Гаҗәп. Ни өчен миңа? Ни өчен бүтәнгә түгел? Әйтик, Фатыймага, Суфиягә яки Верага, Нинага түгел? Ә кемнәр алар? Кемнәр икәнен белмим. Тик әле мисал өчен генә әйтүем. Ах, вон как! Зөһрә, мин синең белән серьезно сөйләшәм. Мин дә уйнап сөйләшмим. Ник алайса мондый кирәкмәс сораулар? Син беләсең, минем кызлардан бер танышым да юк. Шуның өчен генәме? Нәрсә, шуның өчен генәме? Миңа өйләнергә решить Ну, итүегез. конечно, аның өчен генә түгел. Что син? Главное, син миңа ошыйсың. Менә ни өчен мин сиңа өйләнергә телим. Шулаймыни? Әйе, ышаныгыз, искренне әйтәм. Рәхмәт. Ләкин өйләнер өчен ошату гына җитәме соң? Мин бу главное дидем. Ошаса өйләнәләр, ошамаса юк. Не так ли? Ә ярату? Бик наивная икәнсең син, Зөһрә. Ошатам, значит, яратам. Яратмасам, ошатмас идем. Ясно? Аңлыйм. Зөһрә, аңлагыз. Мин пустойга сөйләнеп йөрүче кеше түгел. Әгәр инде мин сезгә өйләнергә теләвемне әйтәм икән, значит, бик нык уйлап, сезгә булган чувстволарымны точно белеп әйтәм. Да, белегез, яратуымны мин сезгә сүздә түгел, ә эштә күрсәтермен. Да. Романтика, конечно, матур нәрсә, но мин реально уйларга яратам. Миңа өйләнергә кирәк. Менә мин сезгә предложение ясадым. И сездән туры җавап көтәм. Нәҗип, кызыксыз. Моның кебек җитди мәсьәләне бер сөйләшүдән генә хәл итеп буламыни? А почему булмый? Ничек булсын ди? Мин сезне, ә сез мине яхшылап белмисез бит әле. Юк, мин сезне беләм. Аның каравы мин сезне белмим. Ярый, пусть сезнеңчә булсын. Мин көтәргә риза. Җавап өчен күпме вакыт кирәк сезгә? Только точно әйтегез. Тәгаен әйтә алмыйм. Аннан мин укыйм бит әле, Нәҗип. Беләм, учитываю. Миңа бит, Зөһрә, только сезнең сүзегез кирәк. Ә фактически өйләнү сез теләгән чакта булыр. Важно минем белеп торуым. Ә сезгә мин институтны бетерергә, конечно, возможность бирермен. Мин бер сүз дә дәшмәдем. Йә, нәрсә әйтәсең? Мин дә мин. Ә минем йөрәгемдә ни? Ул турыда ләм-мим. Рәхим итеп тыңлагыз да, кушканны эшләгез. Зөһрә, Зорочка, дорогая моя, пойми, яратам мин сине. Искренне телим синең белән, ну, бергә булырга, бәхетле булырга. Ышанасыңмы? Әйе, ышанам. Умница ты моя. Я так и знал, что ты меня поймешь. Рәхмәт, рәхмәт. Ну, а кайчан җавап? Нәҗип, син мине ашыктырма. Уйларга бир. Но көттермәссең бит. Ярар. Бел, Зөһрә, без бәхетле булырбыз. Әнием миңа ишек ачты. Мин аңа күтәрелеп карамаска тырышып, тизрәк үз бүлмәмә уздым. Мин үземдә аңлый алмаслык гаҗәеп бер хәл кичерә идем. Көттем, тыңладым. Ә ишеткәч, ишеткәч, аңлыйсызмы? Йөрәгемдә аңа карата чын мәхәббәт хисенең туа алмавын белдем. Минем йөрәгемдә аңа карата зур хиснең кечкенә генә чаткысы бар иде кебек, һәм якыная белә төшкәч, көчәеп, ялкынланып китәргә тиеш иде кебек. Әмма мин гаеплемени соң? Көчәймәде ул чаткы, ялкынланып китә алмады. Хәтта бөтенләй сүнде шикелле. Һәм бу минем өчен зур газап иде. Мин аның турында бер туктаусыз уйлый идем. Аны аңларга, гел яхшы якларын гына уйларга тырышам. Тыштан гына ул шулайдыр. Ә эчтән әйбәт, җылы, йомшак кешедер. Ул бит миңа яратуымны эштә күрсәтермен, без бәхетле булырбыз, диде. Бик, бик ышанасы килә шуңа. Минем әле Нәҗипкә җавап биргәнем юк. Җавабым әзер дә түгел. Ә минекеләр дә, аныкылар да безнең эшне инде хәл ителгәнгә санап торалар. Бер кичне әтием сүз башлады. Кызым, син безне дөрес аңла. Без көчләп йөрүчеләр түгел. Чыгасың икән, һичшиксез яратып чыгарга тиешсең. Ләкин син яратуны аңлыйсыңмы? Аның нәрсә икәнен беләсеңме? Син яшь әле. Бу мәсьәләдә ялгышуың бик мөмкин. Чын ярату ул йөрәк эше генә түгел, ул акыл эше дә. Яратканда кешенең кашына да күзенә генә карап яратмыйлар. Яратканда кешенең гакылын да, характерын да, кем булуын да, ниһаять, эшен, кәсебен дә яраталар. Боларның барысын да йөрәк әллә сизә, әллә юк. Ә менә акыл аңларга, акыл белергә тиеш. Син менә шуны аңларга тиешсең. Син Нәҗипкә култыклап кинога йөртүче тәти егет итеп кенә карамаска, ә үзең белән гомер итәчәк, дустың, ирең, булачак балаларының атасы итеп тә карарга тиеш. Әгәр шулай карасаң, син Нәҗипнең яратмаслык бер җирен дә тапмассың. Ниһаять, кызым, без синең бәхетең өчен тырышабыз. Күрәсез, нинди туры әйтелгән сүзләр. Ачык, бөтен бер фәлсәфә. Акылың белән үзеңә менә бу кешене ярат дип боерык бирәсең дә, шуның белән эшең дә бетте. Нинди ансат, нинди җиңел. Әтиемнең сүзләренә каршы мин бер сүз дә әйтмәдем, әйтә алмадым, чөнки ул сүзләр алдында мин көчсез идем. Нәҗип белән без еш очраша алмый идек. Ул шәһәрдән 7-8 километр читкә эшкә йөри, ә мин укуларымнан бушый алмый идем. Шулай да атна саен очрашмый калмый идек. Ул миңа шактый игътибарлы, рөхсәт сорап кулымнан ала, саулыгымны сораша, укуым белән кызыксына, ләкин мәхәббәт турында сөйләшүләр безнең арада булмый иде. Гүя аның өчен бер сөйләшүдә хәл ителгән мәсьәлә иде ул. Шулай итеп, айдан артык вакыт үтеп тә китте. Без һаман йөрибез. Йөргән саен кешеләр күзенә генә түгел, үз-үзебезгә дә вәгъдәләшкән егет белән кыз булып күренәбез. Ә минем исә һаман әле соңгы сүземне әйтә алганым юк. Ахырда бу хәл аны борчый башлады булса кирәк. Зөһрә, мин бит сезнең приговорыгызны көтәм. Әллә оныттыгызмы? Юк, онытканым юк. Алайса нигә сузасыз? В чем дело? Җавабым әзер Зөһрә, түгел. дорогая, сез мине газапламагыз. Мин билгесез положениедә булуны яратмыйм. Это очень тяжело. Ни әйтсәгез дә, тиз арада окончательно өзеп әйтегез. Прошу. Ярыймы? Ярый. Мин аңа җавап бирдем. Уңай җавап бирдем. Мин ризамын дидем. Тик ашыктырмавын үтендем. Халыкта мәхәббәт туйдан соң килә дигән сүз бар бит. Нәҗип миңа үзенең тәкъдимен 41 елның февраль башларында ясады. Мин вәгъдәмне аңа март урталарында бирдем. Һәм менә минем иң авыр борчылып йөргән чагымда кинәт сугыш башланды. Әйе, сугыш. Сугышның беренче көннәреннән үк мин курку катыш өметләнү белән Нәҗипне армиягә алырлар дип көттем. Ул үзе дә бик куркып борчылып йөрде. Хәтта бер ара мине онытып торды. Атна ун көнме безгә аяк та басмады. Аннан ул бер көнне үлем җәзасыннан котылган кешедәй безгә балкып килеп керде. Егетемә бронь биргәннәр. Ул заводта калачак. Ә заводлары беренче атнадан ук корал эшләүгә күчте. Нәҗип башы аягы белән эшкә чумды. Кайбер көннәрне тәүлекләп заводтан кайтмас булды. Шул елның көзендә үк аны заводның баш инженеры итеп куйдылар. Үзе дә сизмәстән кинәт кенә максатына ирешеп куйды. Хәер, мин моны Нәҗипне яманлап әйтүем түгел. Ул булмаса, аның урынына бүтән берәү булыр иде. Ә Нәҗип үз урынында иде. Һичшиксез ул монда заводта файдалырак иде. Сугыш башланып бер ай да үтмәде, безнең институтны госпиталь иттеләр. Ә мин шул чакта кыска сроклы элемтәчеләр курсына язылдым. Мин ул курсларга яшерен бер өмет белән язылдым, чөнки курсларны бетергәч, безне фронтка җибәрергә тиешләр иде. Нәҗип нидер сизенде булса кирәк. Озак та үтми, бу минем алга бик җитди итеп тизрәк өйләнешеп тора башлау мәсьәләсен китереп куйды. Таләбе бик нык моның. Күрәм, ике якта ашыктырырга киңәш биргәннәр. Минем хәл тагын читенләшеп китте. Нишләргә? Нәҗип, үзең дә беләсең бит хәлләрне. Хәзер тора башлауның ни кызыгы да, ни яме бар? Сабыр итик. Бу куркыныч вакыт үтеп китсен, өлгерербез. Дорогая, нельзя быть паникером. Да, положение тревожное, но жизнь продолжается. Кешеләр өйләнәләр дә, туалар да, үләләр дә. Потом учти, мине заводтан беркая да җибәрмиләр. Я тут буду воевать. Если серьезно говорить, син именно хәзер чыгарга тиешсең. Мой тыл – это моя семья. А без крепкого, надежного тыла нельзя успешно воевать, понимаешь, Зорочка? Аңлыйм, ләкин бит... Ну что, ләкин бит? Сиңа шул минем хатын булуым гына кирәкмени инде? Да именно шулай. Разве плохо? Белмим тагын. Ләкин сиңа тыл булыр өчен генә иргә чыгуыңны аңламыйм мин. Синеңчә шул гынамыни инде минем тормыштагы урыным? Бигрәк тә хәзерге кебек коточкыч авыр бер вакытта. Ах, вон как! Патриотизм, долг перед Родиной и так далее. Похвально. Что же, синең дә фронтка китәсең киләме? Көлмә, Нәҗип. Җибәрсәләр, һичшиксез китәр идем. Зөһрә, акыллым, син беләсең, ни, Родина ничек әле? Ватан минем өчен дә бик кыйбат. Ватан өчен мин бөтен, ну, бөтен жертвага әзер. Даже сине миннән аерып җибәрсәләр дә, кажется, сүз әйтмәс идем. Но, дорогая, Ватан алдындагы святой ниебезне, бурычыбызны без монда да үти алабыз бит. Менә мин, передовойдагы солдат шикелле, заводта эшлим. Теләсәк, син дә эшләрсең, бергә эшләрбез. А это будет выполнение нашего патриотического долга перед Родиной. Но главное вот в чем, дорогая. Син бит миңа сүз бирдең, сүз. Шулай булгач, эш нидә? Сүздә тору – это же святая обязанность, не так ли? Ә хәзер, по-моему, тора башларга кирәк. Моны мин генә түгел, синең әти-әниең дә, минекеләр дә бик телиләр. Без барыбыз да синең соңгы сүзеңне көтәбез. Зорочка, милая моя, надо с этим считаться. Нәҗип, курслар беткәнче генә сабыр ит. Курслар бит бер айдан бетәчәк. Хорошо, Зорочка. Курсларны бетергәч, мине үзебезнең шәһәр телеграфына эшкә җибәрделәр. Без яңа ел башыннан бергә тора башларга булдык. Әмма ләкин туйны күрү берәүгә дә насыйп булмады. Безнең туй 42 елның башында булырга тиеш иде. Ә 41 елның ахырында менә нәрсә булды. 5 декабрьдә, Конституция көнендә, Нәҗипләр заводы культура сараенда бер кичә үткәрергә булдылар. Нәҗип мине әнә шул бәйрәм кичәсенә чакырды. Көннәрнең иң кыска чагы, бик тиз караңгы төште. Мин эштән кайткач, тиз-тиз генә китәргә әзерләндем. Өйдән чыкканда сәгать җиденче егерме минут иде инде. Көн бик тә суык иде. 10 минуттан шәһәр уртасына җитеп, трамвай көтә башладым. Кызу килгәнлектән мин суыкны артык сизмәдем. Килеп җиткәч тә әле аңа игътибар итмәдем. Көтәм. 5 минут көтәм. 10 минут көтәм. Ә трамвай юк та юк. Төн караңгы, бер генә тычкан уты да күренми. Бик шомлы иде бит ул чакта. Тоташ караңгылыкта йөрәк өзгеч һава тревогалары, шәһәр өстен салкын томан каплаган. Сизәм, суык акрынлап үтә. Бигрәк тә аякларым туңа башлады. Трамвай көтүчеләр дә бик аз. Килеп туктаганнары 2-3 минут кына торалар да, суыктан куркып тизрәк китеп баралар. Ә мин көтәм дә көтәм. Шактый вакыт узды шикелле. Шул чакта мин үземнән ерак түгел бер хәрби кешенең күн итекләрдән шыгыр-шыгыр басып әрле-бирле йөргәнен шәйләп алдым. Ул да трамвай көтә ахрысы. Аякларыма суык тәмам үтте булса кирәк. Бармакларым чеметтереп-чеметтереп сызларга тотынды. Нишләргә соң? Иң яхшысы, җәяүләп тизрәк китәргә кирәк иде. Ә мин, утыртып куйган казыктай, һич кузгалмыйча бер урында торам да торам. Хәрби кеше дә ачу китереп, шыгыр-шыгыр һаман әрле-бирле йөри дә йөри. Итекләрдән генә бит, шуңа күрә йөри торгандыр дим эчемнән. Үземнең дә аның кебек әрле-бирле йөрисем килә, ләкин кузгалмыйм. Хәрби кеше яныма килеп басты. Туташ, сез нишләп биредә торасыз? Трамвай көтәм. Көтмәгез, трамвай тиз генә булмас. Кайдадыр авария. Сезгә хәзер үк китәргә кирәк. Сез тәмам туңгансыз. Киреләнеп тору җүләрлек булыр иде. Суык минем үзәгемә үткән иде инде. Мин кузгалдым. Ләкин чак кына егылып китмәдем. Аякларым атларлык түгел иде. Юк, ярамый болай. Хәзер үк берәр җиргә кереп, аякларыгызны җылытырга кирәк. Әнә, ерак түгел генә гостиница, шунда керәбез. Юк, юк, мин анда кермим. Туташ, урынсыз урында киреләнмәгез. Мин солдат кеше, аяк өшетүнең нәрсә икәнен сездән яхшырак беләм. Хәзер үк җылыга керергә кирәк. Хәзер үк. Әйдәгез, әйдә, әйдә. Юк, юк, кирәкми, кирәкми. Мин китә башладым. Шушы китүдән инде мин китеп тә барган булыр идем. Ләкин нәкъ шул минутта һава тревогасы. Шәһәрнең төрле ягыннан завод гудоклары үкерергә тотындылар. Шуннан хәрби кеше, бер сүз дә әйтмичә, яңадан беләгемнән сак кына, әмма нык тотып, мине ишектән алып кереп тә китте. Икенче катка алып менде, аннан ул мине урындыкка алып шунда утыртты. Шинелен дә салып тормыйча, идәнгә тезләнеп, минем боталарымны, туфлиләремне салдырды да, ике куллап әле бер аягымны, әле икенче аягымны уарга тотынды. Аякларым минем чынлап та һич нәрсә тоймаслык булып туңганнар иде. Ләкин ул берникадәр кызу-кызу гына уганнан соң, аякларым чәнчеп-чәнчеп авырта башлады. Ой, чәнчи. Сабыр, сабыр, сабыр. Я, ничек? Сызлый. Ә, чәнчеп авыртуы бетте. Алайса бик әйбәт. Карагыз әле, сезгә куе кайнар чәй ясап бирим әле. Ходаем, нинди хәлгә юлыктым мин? Гомеремдә күрмәгән, белмәгән ят ир бүлмәсенә болай кереп утыруы гаять уңайсыз бит. Менә булды да. Эчегез. Кружканы кулларыма алдым, ирнемә китердем. Кайнар чәй эчкәч, әллә ничек рәхәт булып китте. Беренче тапкыр мин курка-курка гына игътибар белән егеткә карадым. Ул урта буйлы, киң генә җилкәле, сыны нәкъ хәрбиләрнекечә төз, җыйнак, күзләре елтыр кара, кашлары да куе кара, чәче дә чем кара. Кала уртасында туңып үлә яздыгыз бит. Беләсезме, күпме вакыт сез суыкта басып тордыгыз? Юк, белмим. Нәкъ 35 минут. Сез татар кызымы? Әйе. Исемегез? Зөһрә. Зөһрә. Үзегезгә бик килешә торган исем икән. Ә минем исемем Бәхетгәрәй. Минем агайлар барсы да Гәрәйләр. Арыслан Гәрәй, Солтан Гәрәй, Дәүләт Гәрәй. Миңа юньлесе калмагач, Бәхет Гәрәй дип кушканнар. Ләкин мин бәхетен алып ташладым. Ничек булып чыгар бит әле. Алдан ук тагып кую уңайсыз кебек. Сез башкортмы? Атай башкорт, инәй типтәр. Ә сез эчегез, эчегез. Пешә-пешә эчәргә кирәк. Җылысы бөтен тамырларга китсен. Кызык кына килеп чыкты бит әле бу, ә? Кем уйлаган? Мин инде трамвайны көтмичә китеп бармакчы идем. Шул чакта сезгә күзем төште. Сез әллә ничек кенә бик тын, бик боек басып тора идегез. Бәй, мин әйтәм. Нигә бу туташ чатнама суыкта болай тик кенә, бер дә селкенмичә басып тора икән? Берәр хәсрәте бармы соң моның, дием. Шуннан нишләрсез икән дип көтәргә булдым. Ә сез торасыз да торасыз. Борчыла башладым. Хәтта ачуым да килә башлады. Ни булган моңа? Туңдыра бит бәләкәс аякларын. Сизми микән ни дим? Шуннан түзмәдем, яныгызга барып дәшәргә булдым. Ачуланмыйсызмы миңа? Юк. Ул миңа бер комплимент та әйтмәде, юри ярарга тырышу кебек нәрсә дә күрсәтмәде. Ләкин шуңа карамастан, мин кыз йөрәгем белән аңа бик ошавымны, дөресрәге, торган саен ошый баруын сиздем. Миңа ул ничектер бик ачык, аңлаешлы кебек иде. Бернинди яшерен нәрсәсе юктыр төсле. Үзе бик гади, сүзләре чын, ул сине бер вакытта да алдамас, беркайчан да рәнҗетмәс кебек. Я? Җылындыгызмы инде? Беренче тапкыр мин аңа елмаеп баш кактым. Шуңа бик күңеле булды ахрысы, ничектер менә сөенеп, сөеп карады ул минем күзләремә. Ни өчендер нәкъ шушы минутта мин Нәҗипне хәтерләп сискәнеп киттем. Вакыт күпме? 10-15 минут. Миңа китәргә кирәк. Китәсез дәмени инде? Җылынып та җитмәгәнсездер. Юк, юк, җылындым. Ярый инде алайса, әйдәгез, озатыйм үзегезне. Сез озатып мәшәкатьләнмәгез инде. Борчылмагыз, мин сезне бер генә квартал озатырмын. Ярыймы? Зөһрә, сезне бик күрәсем киләчәк. Тагын бер генә тапкыр очрашыйк. Юк, юк. Үтенәм. Тыңлагыз мине. Очрашыйк. Белмим. Белмим. Без урамга чыктык. Бер чатка җиткәч, ул туктады. Инде ялгыз гына китәсез. Курыкмассызмы? Юк, юк. Рәхмәт. Хушыгыз. Хушыгыз. Хуш. Иртәгә мин сезне 7-дән 8-гә кадәр шушы остановкада көтәрмен. Мин бер сүз дә кайтарып әйтмичә, кызу-кызу гына атлап китеп бардым. Нәҗип безгә икенче көнне генә эшкә барышлый керде. Күрәм, егетемнең мыегы нык чуалган. Шулай да мин каушамадым. Киресенчә, аның шундый салкын, чәнечкеле кыяфәтен күргәч, үзем дә ничектер усалланып киткән кебек булдым. Ни булды сиңа? Берни дә булмады. То есть ничек булмады? Ә вечерга килми калуыңны ничек аңларга? Син шулай дип сора. Ник килмәдең диген. Трамвай булмады менә шул. Странно. Трамвай булмаса бит попутный машиналар йөреп торалар. Ни өчен? Сөйләмә. Машина артыннан чабарга мине кем дип белдең? Бик илтәсем килгәч, кайтып алалар аны. Минем вакытым булмады. Ә минем ни гаебем бар? Мин бит син чакырганга күрә генә бармакчы идем. Караңгыда, суыкта, җәһәннәм астына. Ни булды имеш? Ни булганын беләсең килгәч, кичә үк аны... Син нервничать итмә, тынычлан. Мин киттем хәзергә. Кич сөйләшербез. Ул китте. Ә мин бүлмәмә кердем дә мендәргә капландым. Каян бу кадәр тәкәббер корылык, салкын әдәплелек, бәхәссез өстенлек аңарда? Битлек төсле җансыз чырае, корычтай күзләре белән бәгыремне өшетеп китте. Ә мин көтмәдеммени аны? Кичә кайтып яткач, һәр кыштырдаган тавышка колак салып яттым бит. Менә килер дә йөрәгемдә купкан давылны басар дип ышанып көттем. Әгәр шул кичне ул килеп күренеп кенә китсә дә, минем язмышым бу хәтле тиз, кинәт үзгәреп китмәгән булыр иде. Хәрби егет минем күңелемнән бер минутка, хәтта бер секундка да чыкмады. Бәхетгәрәй. Бәхетгәрәй. Әйтче, кем син? Ни өчен син миңа очрадың? Ни өчен миңа дәштең? Үзең алып кердең, омтылып күзләремә карадың. Кем җитәкләп чыгарды сине минем юлыма? Әллә чынлап та бәхтемме син минем? Бәхетгәрәй. Юк, юк. Юк. Саташу бу. Хыял бу. Йолкып ыргытырга кирәк мондый тиле хыялларны. Бармыйм. Әле соң түгел. Соң түгел әле. Кич якынлаша. Кич якынлашкан саен тынычлыгымны җуя барам. Гүя менә язмышымның хәл иткеч минутлары килеп җитә кебек. Аның көтәрмен дигән сүзе гел чакырып торган кебек көне буе колагымда яңгырады. Бер вакыт сәгатемә карасам, 7 тулып 8 киткән. Үземне белештермичә сикереп урыннан тордым. Ходаем, тышта бик суык бит. Көтә-көтә өшеп бетәр ич ул. Җитмәсә аягында күн итекләр генә. Әни! Әү! Әни, мин иптәш кызына барам. Нәҗип килер бит. Килсә көтәр, көтмәсә иртә дә килер. Ә миңа бармыйча ярамый. Ой, кызым, килешмәс бит, ярамас бит. Ярый, ярый, әни. Әни, мин киттем. Мин йөгерәм. Мин юләр кызый үземчә эчемнән катгый карарга килеп, ягъни барам да, мине суыкта көтеп йөрмәгез дип әйтәм дә, шунда ук кире борылып китәм дип барган идем. Ләкин кая инде ул? Әллә ничек менә бер юлы биләде дә алды ул мине. Яман суык иде. Урамда йөрергә мөмкин түгел иде. Һәм ул мине үзенә алып китте. Без бик озак утырдык. Чәй эчтек. Белмим, ничек, нәрсәдән башланып киткәндер, утыра торгач мин аңа бөтен хәсрәтемне сөйләп бирдем. Ә ул мине тыңлады. Ничектер үз алдына тирән уйга калып тыңлады ул мине. Аннан сак кына кулымны алып, бик гади генә, бик якын итеп, ул миннән сорады. Зөһрә, сез миңа ышана аласызмы? Мин юк дип әйтә алмадым. Мин аңа ышандым. Ул инде минем йөрәгемә хуҗа иде. Ә дүрт көннән соң ул фронтка китте. Поезд кузгалыр алдыннан мин аңардан бары бер сүз сорадым. Кайтырсыңмы? Кайтырмын. Үтермәсәләр әгәр. Әйтмә. Әйтмә шул сүзеңне. Я, я, Зөһрә, борчылма син. Үлемнең хәзер миңа кулы күтәрелмәскә тиеш. Поезд кузгалганда, мин аның күкрәгенә капландым. Көт, яме. Ул китте. Ә мин, мин аның беркем белмәгән, бернинди закон белән беркетелмәгән хатыны булып калдым. Мин аны яраттым, кояш шаһит. Ә ул, ә ул Көт, яме, диде минем йөрәгемә. Һәм мин аны көтәчәкмен. Дөньяның асты өскә килсә дә, көтәчәкмен. Ләкин күз алдыгызга китерә аласызмы минем хәлемне? Вәгъдә бар бит. Вәгъдәмне кире алыр өчен, туйны булдырмас өчен миңа бик көчле ышандырырлык сәбәп табарга кирәк. Нинди сәбәп? Ничек итеп? Тагын кемгә әйтергә? Әниемәме? Әллә Нәҗипнең үзенә әйтергәме? Кем мине тизрәк аңлар? Кем? Кызым, әллә ничек төсең качкан. Авырмыйсыңдыр бит? Юк шикелле, әни. Алайса нидән икән бу? Әллә берәр хәсрәтең бармы? Аңламыйм мин сине, кызым. Тиздән туегыз булырга тора. Берәү булса шатлыгыннан дөньяга сыймыйча йөрер иде. Ә син хыялый кешедәй тәмам сүнеп, күләгә төсле йөрисең. Бигрәк тә соңгы көннәрдә. Йә килешәме бу? Нәҗиптән яхшы түгел ләбаса. Кешенең күңеленә әллә нәрсә килүе бар. Килсә килер инде. Һи, тиле. Сөйләшә дә белмисең. Булачак иреңә шулай. Ул минем ирем булмаячак. Син нәрсә сөйлисең? Әнием, бел, мин Нәҗипкә чыкмыйм. Чыгарга теләмим. Ярата алмыйм мин аны, әнием. Аңлыйсыңмы? Ярата алмыйм. Чепуха! Ярата алмыйм, имеш. Кара син аны, кисейные барышня. Ничего, хатыны булгач яратырсың. Ә мин аның хатыны булмыйм. Так, так. Син ахмак кызый нәрсә сөйләгәнеңне беләсең. Бер ел буена вәгъдә куешып йөреп, чыгар көн килеп җиткәч кенә баш тарту. Беләсеңме, чем пахнет, а? Һәркем бу кызый намусын югалткандыр дип уйлаячак. Сизәсеңме син моның хурлыгын? Юк, кызгынасы, без сиңа башбаштаклыкка юл куймабыз. Эш беткән, син аныкы булырга тиеш. Вәссәлам! Юк, әти. Аңла, булмый ул. Үтерсәгез дә мин аңа чыга алмыйм. Әйт дөрестен, кем белән буталдың? Мин агарынып, яшен суккандай катып калдым. Аннан ике кулым белән йөземне капладым да, атылып чыгып киттем. Әти белән сөйләшкәннән соң, мин ничектер усалланып киттем. Бәгырем катты. Каяндыр тәвәккәллек килде, һәм мин шул ук көнне барысын да Нәҗипкә әйтергә булдым. Әлбәттә, мин Нәҗипнең мине дөрес аңлавына ышанмый идем. Ләкин бу кадәресе минем өчен барыбер иде инде. Тизрәк белсен дә, тизрәк бетсен. Килер вакыт якынлашкач, мин каршы чыктым. Озак та үтми ул килеп җитте. Нәҗип, әйдә бераз һавада йөрик. Нәрсә булды? Әллә өйдә берәр күңелсезлек бармы? Бар. Нәрсә? Әллә Заһидә апа авырыймы? Бездә җитдиерәк хәлләр булды әле. Нинди хәлләр? Безнең туй булмаска тора, Нәҗип. Ничек алай? Кем аркасында? Минем аркада. Синең аркада? Аңламыйм, хоть убей. Мин сиңа чыкмаска булдым, Нәҗип. То есть как? Миңа? Миңа чыкмаска? Шутишь, что ли? Юк, шаяртмыйм, Нәҗип. Дөресен әйтәм. Что за чертовщина? Как понять? Ни өчен? Нәҗип. Дөрес аңларга тырыш мине. Һәрбер өйләнүнең нигезендә чын мәхәббәт ятырга тиеш. Шулай түгелме? Ә миндә, үзең дә сизгәнсеңдер, сиңа карата беркайчан да чын тирән ярату булмады. Мин озак газапландым, бик күп уйладым. Һәм менә чынлап ярата алмавыма тәмам ышандым. Ә вәгъдә? Мәсьәлә вәгъдәдәмени? Сүз бит безнең киләчәк тормышыбыз турында бара. Ә яратусыз? Вәгъдә бозу, подлость. Бу, во-первых. Во-вторых, яратмагач, вәгъдә бирмиләр аны. Әйе, мин гаепле. Понятно. Күптәнме сез бүтәнне яратасыз? Юк, күптән түгел. Кем ул? Бер хәрби кеше. Так, так. Кайда таныштыгыз? Ансы сиңа нигә кирәк инде? Гафу ит, бу минутта мин сезнең өчен син түгел. Кайда ул кешегез? Сездән сорыйм. Дәшмисез. Сез, сез просто изменница. Әйтерсең битемә китереп сукты. Үзе кискен генә борылып китеп барды. Мин баскан урынымда катып калдым. Шул көннән соң өйдә һич түзә алмаслык атмосфера туды. Әнием чынлап урынга ятты. Бер ай авырды ул. Мин аны карадым. Ләкин ул телдән язгандай бер генә тапкыр да миңа кызым дип дәшмәде. Тик терелә башлагач кына аның күңеле эреде, яңадан ана мәхәббәте уянды, күзләрен тутырып-тутырып миңа карый торган булды. Бу моңсу күзләрдә мин кичерү генә түгел, элеккегә караганда да минем өчен тирәнрәк борчылу, кызгану һәм йөрәккә төшәрлек сүзсез ярату күрә идем. Әмма әти, әти мине бик озак кичерә алмады. Елга якын диярлек ул минем белән сөйләшмәде. Бер өй эчендә торып, без аның белән очрашмаска тырыша идек. Ләкин шулай да вакыт дигән нәрсә үзенекен итә. Акрынлап ул да миңа йомшарды. Йөзеннән ачулы караңгы чырае китте, исемем белән дәшә башлады. Вакыт узды. Ә Бәхетгәрәй, Бәхетгәрәй йөрәгем түрендә утырып калды. Бу мәхәббәт иде. Айлар узды. Ә мин аны һаман көттем. Көттем. Бары өч-дүрт көн генә бергә булуга карамастан, ул ничектер миңа үзенең туып үскән җирләрендә сөйләп өлгергән иде. Мин еш кына аның сөйләгән сүзләрен искә төшерәм. Аның тавышын ишеткән кебек булам. Дим буеннан мин. Атаем умартачы. Бал яуганын күргәнең бармы? Юк. Зөһрәкәй, күрсәң иде, чынлап бал яуганын. Иртәнге чык белән юкә имән яфракларыннан төшә ул. Без малайлар бөрчек-бөрчек ширбәт кунган яфракларны өзеп, ялап йөри идек. Туктале менә, безнекеләргә кайткач, мин сине баллы яфраклар белән сыйлармын әле. Шушы авыр, газаплы көннәрдә аның мине юатырга теләп сөйләгән сүзләреннән үзе генә түгел, туып үскән җире дә якты булып, ягымлы булып, чәчәкле булып күңелемә сеңеп калды. Мин кояш чыкканны көткән шикелле сугыш беткәнен көттем. Мин урманга баллы яфрак җыярга алып барачак абыемны көткән шикелле аның кайтуын көттем. Аның колагыма елы пышылдап, көт яме дигән сүзләрен оныта алмадым. Юк, оныта алмадым. Бөтен авырлыклардан иң авыры минем өчен билгесезлек иде. Бәхетгәрәй белән хат язышырга мөмкин түгел иде. Ләкин һич көтелмәгән гаҗәеп бер хәл булды. Аның китүенә ел чамасы вакыт узгач, көннәрдә бер көнне мине военкоматка чакырып алдылар. Бардым. Миңа бер кабинетка керергә куштылар. Кердем. Түрдә зур язу өстәле артында майор погонлы берәү утыра. Күзлеге өстеннән бик дикъкать белән карап каршы алды бу мине. Сез Зөһрә Мусина буласызмы? Әйе. Яныгызда берәр документыгыз бармы? Бар паспортым. Беләсезме, мин сезне ни өчен чакырттым? Юк, белмим. Мин сезгә берәүнең сәламен тапшырырга тиешмен. Кемнән? Бәхетгәрәй Сәфәровтан. Бәхетгәрәйдән? Бәхетгәрәй Сәфәровтан? Әйе, әйе. Бәхетгәрәй Сәфәровтан. Ничек? Кайдан? Кем аркылы? Әллә үзегез күрдегезме? Юк. Кызганычка каршы юк. Миңа бары сезне чакырып, аның сәламен тапшырырга куштылар. Кемнәр? Кемнәрме? Ансы инде, хөрмәтлем, сезнең өчен артык әһәмиятле түгелдер дип беләм. Кайда соң ул Бәхетгәрәй? Гафу итегез, иптәш Сәфәровның кайда икәнен мин белмим. Ләкин ул исән-сау һәм сезгә кайнар сәламен җибәрә. Менә шул. Ниһаять, мин аңладым. Артыгын белергә мөмкин түгел һәм сорашып тору ярамый да. Ләкин, ләкин болай гына әллә ничек бит. Бу гына бик аз бит. Нишлим инде, Ходаем? Иптәш майор, ә аның үзенә миннән сәлам тапшырып буламы? Сездәнме? Шактый читен эш бу. Ә шулай да булыр дип уйлыйм. Булыр. Алайса, зинһар, зинһар өчен сез аңа минем сәламемне җиткерегез. Минем ни, ни? Сез, сез тыныч булыгыз. Тыныч. Мин артык бер сүз дә әйтә алмадым. Күзләремә яшьләрем килеп тыгылды да, ике кулым белән йөземне каплап, ишеккә ташландым. Рәхмәт кенә дә әйтә алмадым. Атналар буе айный алмый йөрдем мин бу хәбәрдән. Әллә нишләтте ул мине. Гүя биеккә, бик биеккә күтәрелгән кошка әйләндерде. Мин инде военкоматтагы әнә шул аз сүзле, сөйкемле майор абыйның тагын чакырып алуын көтеп йөри башладым. Шушы көтү мине яшәтә дә, эшләтә дә, теләсә нинди авырлыкка түзәргә дә куша иде. Мин, әлбәттә, Берәү дә әйтмәсә дә, үзем чамалап, Бәхетгәрәйнең бик еракта, илебездән читтә булуын, гаять авыр, җаваплы эш алып баруын аңлый идем. Күп айлар үткәч, майор абый мине чакырып, Бәхетгәрәйнең икенче сәламен тапшырды. Бәхетгәрәй исән! Бәхетгәрәй мине онытмый. Ләкин шулай да алдашасым килми. Вакыт-вакыт мин тынычлыгымны җуя идем. Коточкыч сугыш бара бит. Бәхетгәрәй белән берәр хәл булмасын. Бу дәһшәтле, авыр көрәштән исән-имин генә котылырмы дигән шик, борчылу кинәт күңелемне яулап ала иде. Майор абый тагын бер кат чакырып алгач, мин аңардан сорадым. Ул кайтырмы? Конечно, кайтачак. Һич кенә дә шикләнмәгез. Сезнең яныгызга кайтмыйча каламы соң ул? Һәм ул кайтты. Сугыш бетеп бер ел узгач кайтты ул минем кара егетем. Минем бәхет гәрәем. Олгайган, чигә чәчләре агарган, ике каш арасына тирән сызык яткан. Әмма күзләре һаман элеккечә җылы бөрки. Елмайганда ак тешләре гүя саф йөрәгеннән килгән нурдай балкый. Шундый ук гади, шундый ук табигый ул. Бер дә яшерен нәрсәсе юк кебек. Барсы да көн яктысыдай ачык, барсы да әйтеп бетергесез якын, кадерле Бәхетгәрәем, бәхтем минем. Сез күренекле язучыбыз Әмирхан Еникинең Йөрәк сере әсәре буенча эшләнгән радиопостановка тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар: Зөһрә, Галимә Ибраһимова, Бәхет Гәрәй, Шәүкәт Биктимер, Нәҗип, Дамир Хәйруллин. Эпизодларда Гөлчәһрә Байкина һәм Зариф Закиров. Әдәби-драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.